Безләре, Рәсәй, сез Фәйза, впереди паровоза не надо бежать. Кырым татарлары һәм Украин халкы, Украин кешеләре Кырым ярым утравында яшәгән бит. Алар ризалармы, юкмы? Рәсәй гражданнары булырга. Ничек итеп алар күчереләр? Һәм әгәр дә алар вообще, алар бит ул турында үзләренең мөрәҗәгатьләрендә әйт. Алар Рәсәй гражданнарын булырга риза түгелләр, теге референдумның нинди булуына карамастан. Бәлки алар әкренләп күчереләр дә. Ләкин әйбит, ул турыда әйбит без сразу, давай, кичә без каршыйк, давай, Рәсәй, син алдың икән, давай аларга әйбәт тормыш төзүдә куй. Алай түгел, безгә башка төрле мөрәҗәгать булырга тиеш. Шуннан мин информация әйтәм әйбит тагыда, кайсыгыз булды әйбит дворец спорта каршында. Без сөйләшкән, кемегез килде теге против войны против Алмаз тарафы Лилия. Кадерлабай. Нинди Малый Воскресенье ми? Yo, Пятница. Jumga. Жұмға, соңғыны айттылар. Амин